Зәй яшьләр белән эшләү идарәсе белгечләре кулланылган батареяларны билгеле бер урынга тапшырырга чакыралар. Әлеге игелекле гамәл батарея тапшыр экологик акциясе кысаларында башкарылачак. Эта акция была изобретена в честь недели экологии в нашем городе. Мы подумали, что очень много остается лишних батареек дома, и люди их выбрасывают просто в никуда. Когда их можно сдать в пункт приема вторсырья, переработать, тем самым помочь нашей экологии. Без батареялардан башка яшәп булмый торган заманда гомер итәбез, тик аларның файда китерүдән тыш зыянлы яклары да күп. Кулланылган батареяларны җыю өчен шәһәребез мәктәпләренә, балалар бакчаларына, яшьлек клубына махсус савытлар куелган. Зәйлеләр бик теләп батареялар тапшыралар. Сейчас я занимаюсь сортировкой мусора, а батарейки отдельно, а пластик отдельно, поэтому как-то надо беречь свою планету, экологию. Поэтому не поленилась, приехал. 7-нче мәктәп укучысы Дарья Николаева да теләсә кая ташламыйча өеннән бик теләп кулланылган батареялар алып килгән. Иске батарейкаларны тапшырып, табигатьне саклауга үзеннән өлеш кертә алуга ул бик шат. Мы всегда участвуем в школе в акции «Сдавайся батарейка», чтобы уберечь природу и тем самым вносим вклад в экологию. Батарея тапшыр экологик акциясы Зәйдә берничә ел дәвамында алып барыла. Акцияны уздыручылар әйтүенчә, ел сайын 50 килограммнан артык кулланылган батарея тапшырыла. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.